Hayırlı yol kişiler dostlar. Efirda yeniden min Ranil Nuriyev ha muzikal biyikli hit parada rezidentlari. Гадәттәгечә бүген иң-иңнәрне билгеләр без һәм якынлашып килүче 1 май бәйрәме турында сөйләшербез. Татар эстрадасы йолдызлары бу көнне ял итәме, әллә инде өй эшләре белән шөгыльләнәме? Хәзер барысын да белербез. 1 сәгать дәвамында бездән аерылмагыз. Киттек. Ни кызганыч, безгә бүген Мәскәү татары Халидә ханым Бигичева белән саубуллашырга туры килә. Ләкин музыкаль бийеклек хит парадында Халидә ханым тагын катнашыр һәм тагын да югарырак биеклеккә ирешер дигән өметтә калабыз. Тизедә биек таулар барла, тау астында таллар бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сезедән инди хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сезедән инди хәлләр бар. Гадәттәгечә сезгә миннән премьера. Татар эстрадасының иң шибәр җырчыларының берсе Айгөл Рахимова бүген музыкаль биеклеккә сәбәбен табжыры белән кушылып китә. Игътибар экраннарга. Сәбәбен тап, күңелен так, үкенә без бергә булсак, өзүлеп яратышып, каяныма сәбәбен тап. Белмим ниләр уйларга да, онытуларың әллә мине, күрешергә җаныкаем, берәр сәбәп тапсаң иде. Белмим ниләр уйларга Күрешергә җаныкаем, берәр сәбәп тапсаң иде. Күңелләрем әле дә шул өлгермәгән керләнергә. Булмый, сөй алмадым синнән бүтән берәүне дә. Күрешергә җаныкаем, берәр сәбәп тапсаң иде. Исем китми гомеремә, үтә икән үтсен әйдә. Түгел бит ул, әрәм түгел, сине көтеп яшәгәндә. Белмим ниләр уйларга да, онытуларың әллә мине, күрешергә җаныкаем, берәр сәбәп тапсаң иде. Белмим ниләр уйларга да, онытуларың әллә мине, күрешергә җаныкаем, берәр сәбәп тапсаң иде.
Нәркиз Иннатуллинның авылында 1 май җыештыру бәйрәме. Авылдашлар белән чыгып урамны чистартабыз. Көлешеп, сөйләшеп, рәхәтләнеп эшлибез дип уртаклашты Нәркиз. Ә кич белән җырчы дуслары һәм туганнары белән бәйрәм итә. Бүген Нәркиз 9нчы урында. Yüreğimde sin, gel bu şatlığım bir tigim. Akış gülün hatırlatmalar, matur gözlerin kirpigim. Kırsın makabetim sinigine, Allah ister ortak tugilme. Min aval min sinden gözümde, yuval sin karminin tungene. Kırsın makabetim sinigine, Karminin kumene Ay nuru da yaktı yüzlerin, sen benim yaktı kıyaşım. Birge biz bu dünyada, bul sen bana gel yoldaşım. Kırsız makabetim senigine, Allah ister ortak tugilme. Min aval min sinden kuzemde, yuval zin karminin kungene. Yüreklerde parılap dipsin, şehit yat gözler kağılmasın. Sine minen, bir kimler de ayırmasın. Kırsız makabetim senigine, Allah ister ortak tugilme. Min aval min sinden kuzemde, yuval sin karminin kungene. Kırsız makabetim senigine, Allah ister ortak tugilme. Min aval min sinden kuzemde, karminin kungene. Min alal min sinden kuzemne, yuval sin karminin kungene. Yuval sin karminin kungene. Лилиан Ирназарова 1 май бәйрәмен иренең әтиян исягында уздыра икән. Башта җырчы үз өен тәртипкә сала, бакчаларын җыештыра, 12 метрлы теплицасын әзерли, аннан соң инде әтиян иләренә булышырга китә. Эш беткәч уйнарга ярый дигән кебек, Лилианы эшләрен тәмамлап, гаиләсе белән кунакка йөри икән. Бүген Лилиан Ирназарова 8нче урында. Tiñara
bilen otla Killeşek digen yolga Var adımlarda ayrıla Onga bulmazsa solga Sak adımlar bilen otla Killeşek digen yolga Var adımlarda ayrıla Onga bulmazsa solga Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Yalgışular, sataşular, bula barsı da Eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına Yalgışular, sataşular, bula barsı da Eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq Hey! Алсы Азат Фазлыевлар 1 май бәйрәмендә башкалар кебек үк ял итә. Жылы кояшлы көн булса ярар иде дип тели Алсу. Чөнки кечкенә вакытта яңгырлы көн булу сәбәпле ул карга боткасына бара алмый калган. Бүгенге көндә эш күп булу сәбәпле Алсу да Азат та туганнары белән бик сирәк очраша икән. Шуңа күрә ялларда Фазлыевлар балалары белән бергә авылга туганнары янына кунакка кайтачак. Xətersiz, metruşka salırğa unutqanman eken. Hey qarşı, qartaydın şul indi. Bar idi bit senin de. Ut kıbık matur şaklarına. Tabiatni har kunida Жылы аяз тыйыла Күңел кояшы әгәрдә Сүрелмеген балқыса Уф, та дими, та дими Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер-бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер-бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга Янда сандугачлар сайрый Күңелне юатырга Уф, та дими, Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер-бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер-бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сау сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейеми утырыйк бит Кештер барда җаннарда Уф, та дими
яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер-берелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер-берелә, гөрләп кирәк яшәргә. Яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер-берелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер-берелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер-берелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Лиана Хисматуллина һәр елны 1 май бәйрәме көнне туганнары белән җыелышып, су буена табигатькә чыга. Балык тоталар, уха пешерәләр, шашлык ясап, уйнап, биеп, ял итеп кайталар. Минем 1 май бәйрәме бала чактагы кебек күңелле уза дип искәртте Лиана. Пар аккыш җыры белән Лиана бүген 6нчы урында карыйбыз. Уя кырган тыныштырмышын, мәхәббәттән сулмас чәчкә үреп, бәхетләргә юрап язмышын. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Дулкыннардан ана саклап калган, үз канаты белән бәпкәсен. Нәүмиз булып ятим калган бәпкәш, язмышына күнми нишләсен. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Еллар узгач, күл өстенә аккош, арый микән һаман кайрылып, җан ярасы булган аккошларын оныталды микән айрылып. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Аккош ялы
яшьләре төшәр бәпкәнең, берәүләрне бәхетсезләр итеп, үз бәхете булмас кешенең, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты яд берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты яд берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Шулай итеп, дуслар, музыкаль бейеклекнең уртасына да килеп җиттек һәм Ризат, Зинирә Рамазановлар безне әлеге урында каршы ала. Ризат мәктәптә укыганда класслары белән тауга менеп бәрәңгеләр, шашлыклар пешереп күңел ачуларын искә төшерде. Шулай ук җырчы авылда койма артларын, урамнарны җыештырып, өй юлларын да искә алды. Быел исә Рамазановлар гаиләсе бәйрәмне Сабада уздырачак. Кызлары Айгизә инде күптәннән бәйрәм көтә икән. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта бикле. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим мабы қызы, жыршыға оқу қозанда. Ерте хәтірлейім яны? Николап собайында отыра? Гитарың олда киттік. Сан киттік? Tanıştık biz senin bilen, isteme. Yol boyunda uzken aksirinler, onun izleri, böyle gittin şaşıkların isteme. Yanımda seni var yanımda, sevgilen tolu köngüller, bulgan iken bulganı bәхетке, biz yaratkan Abbas serinler. Yanımda seni var yanımda, sevgilen tolu köngüller, bulgan iken bulganı bәхетке, biz yaratkan Abbas serinler. Күрәсеңме ирекәме сириннәрне, шәшәккә быелда, зата бара безне гомер буена. Кулыбызда кабат чәчәкләре, атлыйбыз бергәләп, нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк. Yanımda seni var yanımda, sevgilen tolu köngüller, bulgan iken bulganı bәхетке, biz yaratkan Abbas serinler. Yanımda seni var yanımda, sevgilen tolu köngüller, bulgan iken bulganı bәхетке, biz yaratkan Abbas serinler. Yanımda seni var yanımda, sev bilen tulu köngüller, Bulgar iken bulganı bәхетке, biz yaratkan Abbas serinler. Yanımda seni var yanımda,
Диана Тажиддинова үшін һәр ял көне бәйрәм. Гадәттә ул 1 май бәйрәмен бакчада дуслары белән уздыра. Быелга әле планнары юк, ләкин җырчы шул ук традицияләрне саклап 1 май бәйрәмен табигать кочагында уздырырга теләвен белдерде. Диана Тажиддинова бүген 4-нче урынны яулый. Диана. Нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Фанис Фернандович? Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Баргыз авылга и нормально киен. Güller bulab üser idem, şiller bulab iser idem. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idem. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңдән ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син. Юригенә ди булса да, төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдыны сөндермичә, ömürгә саклы гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдыны сөндермичә, ömürгә саклы гale. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән. Канатланып йөрим күптән, көнне-төнне сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдыны сөндермичә, ömürгә саклы гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдыны сөндермичә, ömürгә саклы гale. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдын сөндермичә, ömürгә саклы гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale. Сеюдын сөндермичә, ömürгә саклы гale. Сеюдын сөндермичә, ömürгә саклы гale. Ömürгә саклы гale. Музыкаль бейекликнең 1-нче өчлегенә дә килеп җиттек, дуслар. 3-нче урында SMS җыры белән Гөлназ Сираева. Җырчының быелгы бәйрәмнәргә планнары юк. Ә менә кечкенә чакта ул аны зарыгып көтә торган булган. Гөлназ яңгыр дими, кар дими 1 май көнне бернигә дә карамый дуслары белән карга боткасына чыга торган булган.
Ул көннәрне әле дә искә төшереп, елмаеп утырам дип сөйләде җырчы. Başka idin, şeşke bireydin, süyen deyip hatlar yazaydın. Hazır ni güzgerdin, kayda vəğdələrin, matur sözler söylep yürülerin. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Kadirlesen canım, bәхетле şaklarını, sezmi kalaydık taң atqаны. Vakit uzgan sayan, çeşke kıya tajın, әллә инде unuttun min barın. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Yaz әле yaz миңа, укырмын тыңгына, йөрәк җавап көтә салмак кына. Тик булсын сүзләрең, чын күңел хисләрең, сагынып көтәм очрашу мизгелен. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Günde, yoklamayın bir tünde, nige sinden yok bir haberde. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Süyü hattı kütem, düzemsiz, nige yazmışsın bir SMS. Nige yazmışsın bir SMS. Дилия Әхмәтшины балачакта 1 майны кызыграк үткәрә идем дип саный. Заргып көткән ял көннәрен дуслар белән төрле кызыклы урыннарга барып, рәхәтләнеп, уйнап үткәрә идек дип сөйләде яшь башкаручы. Хәзер исә Дилия 1 майны гадәти ял көне кебек өйдә генә дә уздырырга мөмкин икән. Tatlı hisler bizədirlər günlərimni. Sen qabızdın küpdən sönген şəmlərini. Biz birgə
мәңгіге сен һәм мен янып көю жаным дею бұл біздің күткен шын сүю Yolumuz bir bulur diye min yuradım Şu sokmaktan ekran birge atladık Biz birge Бүген музыкаль бейіклікнің абсолют лидері легендар жыршыбыз Хания Фәрхи. Жыршы 1 май бәйрәмендә тир түгіп ішлей, соңыннан ғайласы белән рәхәтләнеп ял итә икән. Хания ханым фикеренчә, якыннарың белән эшләү ял итүгә караганда рәхәтрәк тәлем. Эш сөючән тырыш жыршыбыз бүген 1 урында. Алтын медальгә лайыклы жыршыбызны каршы алыгыз.
Бүгінгі менә шулар, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр мин Ранил Нуриев сезнең белән әлеге матур нотада сау булашам. Бер-берегезне саклап, яратып яшәгез. Пока.